Hayırlı kеш millet, sizдің barығызны да шушы бәйрәм кешендә сәламләвемә шиксез шатман. 2021 елның санаулы сәгатьләре калып бара һәм без 2022 елга аяк басырга әзерләнәбез. Шушы урында рәсми төстә сезнең барыгызны да якынлашып килүче бүре елы белән тәбриклим. Бүре ул бик гайрәтле, зирәк җанвар һәм безнең өчен, татар халкы өчен, төркиләр өчен ул аеруча хуш килер дип уйлыйм. Сез бүре елы буламы дип аптырап утырасыз. Әлбәттә, була. Безнең бит инде исәп системалары бик борынгыдан, бронза чорларыннан ук килә. Кешелек шул вакыттан бирле саный башлаган елларны, вакыт исәбен дип әйтик инде. Һәм менә безнең бер календарыбызда менә шушындый бүре елы дигән елда бар. Әйдәгез календарлар турында сөйләшеп алыйк. Иң беренче чиратта, нинди генә календар булса да, аның нигезендә күк җисемнәренең астрономик хәрәкәте ятканын аңларга кирәк. Көн белән төн алышыну, ел фасыллары алышыну, ай фазасына бәйле рәвештә шуңа нигезләнеп, инде чамалап барыла торган айлар алышынуы барысы да менә шушы күк җисемнәре хәрәкәтенә нигезләнгән исәпләүләр, чамалаулар дип әйтик инде. Календарларга килсәк, алар бездә 5 булган. Иң борынгысы аның 12 еллык цикллы хайван календары, аннан соң ислам дине кабул иткәнче булган мәҗүси ай-кояш календары, аннан соң инде гарәп хиҗриясе, ул әле кәмәрия дип тә атала, хиҗри буенча ничәнче ел дип әле дә булса сөйләшәбез бит инде. Шулай ук фарсы хиҗриясе, бу инде кояш календары, кояшка нигезләнгән, аны шәмсия дип тә әйтәләр һәм хәзерге көндә инде бик яхшы беләбез, христиан календары Румия дип тә атала ул, анысын инде көн саен күреп торасыз. Бүген иң беренче булып аталган шушы 12 еллык хайван циклы турында сөйләшербез. 12 ел, ни өчен 12? Ул безнең кояш системасындагы иң зур планета булган Юпитерның кояш тирәли хәрәкәтенә нигезләнгән. Юпитер кояш тирәли нәкъ менә 12 ел эчендә әйләнеп чыга. Җир шары кояш тирәли 365 көндә әйләнә, безнең 1 ел. Менә безнең борынгы бабаларыбыз элек-электән шушы Юпитер планетасын күзәтеп торганнар, аның 12 ел әйләнгәнен белгәннәр һәм шуңа күрә календарның нигезе итеп менә шушы 12 елны алганнар. Алар бер шушы зур циклны 12 өлешкә бүлгәннәр һәм һәрберсенә исем биреп чыкканнар, хайван исемнәре инде. Бу очракта әлеге календар турында борынгы язма чыганакларда да телгә алына. Иң беренчесе аның 8нче гасырга караган Күлтәгин кабер ташы, анда Күлтәгин сарык елының 9нчы айы 17нче көнендә үлде дип язылган. Шулай ук 11нче гасырга караган Мәхмүд Кашгариның сүзлегендә әлеге 12 елга исемнәр ничек кушылганлыгы турындагы риваятта китерелә. Менә ниндирәк риваят ул. Бер хан элегрәк булган сугышның вакытын, вакыйгаларын теркәп барлап куярга уйлаган. Ләкин ничек кенә тырышса да берни дә килеп чыкмый, гел бутала икән. Менә без хәзерге чорда, хәзерге заманда буталганны безнең балаларыбыз нишләр дип борчылганда ул үзенең хезмәтчеләрен алып ауга чыгып киткән. Һәм хезмәтчеләренә зур бер елгага таба киекләрне куарга кушкан. Үзе карап тора икән. Һәм менә шушы зур елга аша куылып килгән киекләр нинди тәртиптә чыкса, елларга 12 елга ул шул исемнәрне бирә барган. Иң беренче булып елганы тышкан кишкән, аның артыннан сыер, аннан соң юлбарыс, аннан тавыштан, ягъни куян, нек, крокодил, йылан, аннан соң юнт, ат, йылкы, аннан соң кой, куй, сарык, бишни, ягъни маймыл, аннан такатук, тавык, эт һәм тоңгыз, дуңгыз. Менә шушы киекләрнең исемнәре 12 елга кушылганда инде. Шунысына игътибар итегез, менә сон буенча барсак, 3нче ел, әлеге циклның 3нче елы юлбарыс елы. Ул Кытай календарында бүгенге көндә дә шулай юлбарыс. Болгар бабаларыбыз ислам дине кабул иткәнче шушы календар буенча яшәгән. Төрки календар буенча, Кытайныкы буенча түгел, шуңа күрә юлбарыс түгел, алар барыс елы дип атаганнар. Барыс яки бүре елы дигәннәр. Һәм менә шул рәвешле әлеге елның инде 3нче ел, әлеге циклның, менә ул хәзер килә торган ел, ул инде бүре елы, кадерле дуслар. Һәм хәзер
рәсми рәвештә инде сезнең аңлаячагыгызны белә торып, барыгызны да якынлашып килүче бүре елы белән чын күңелдән тәбрик итәм. Ул гаделлекне ярата торган тугры җан иясе. Аның янында кылануларга, икейөзллеккә урын юк. Шуңа күрә төпле аягы белән килсен һәм безгә хуш килсен, җайга, яхшыга килсен. Бәйрәм белән барыгызны да.